Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Кымсагаты тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, педагогика фәннәре кандидаты профессор Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының джаз оркестры җитәкчесе, җырчы Лидия Әхмәтова. Лидия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Лидия ханым, менә сезнең күп санлы, мактаулы дәрәҗәле исемнәрегез арасында әле мин әйтеп бетермәгәннәр дә шактый күп. Булар инде күбрәк иҗади фестивальләр белән бәйле, республика, Россия, халыкара масштабта сезнең менә сәхнә юлыгызда яуланган исемнәр дә бик күп. Менә әйтегез әле, эстрадага дип әйтик, сәнгатькә килгән чорда менә мин шушындый дәрәҗәләргә ирешермен дигән ниндидер башыгызда уй булдымы, әллә ниндидер максат итеп куйдыгызмы, әллә барысы да алар үзеннән-үзе менә шулай тормыш дәвамында килеп чыктылармы? Әлбәттә, инде ул бөтенесе дә бөтен хыяллар балачактан килә. Шулаймы? Менә ничек балачактан инде безнең өйдә инде мин 6нчы бала булып дөньяга килдем. Безнең өйдә җыр, моң, гармоннарында җырлар һаман агылып торды. Шуңа күрә шушы мәдәният безгә мин инде гашык булдым. Чөнки әти бик матур итеп уйный иде. Баянда, корайда, скрипкада әни бик матур итеп җырлый иде. Гомумән, менә мин үзем биемдә иде. Абыйлар баянда гармонда уйныйлар иде. Апаларым минем җырлыйлар иде. Мин чөнки үзем 6нчы бала булып, төпчек бала булып дөньяга килгәнмен. Укытучылар гаиләсендә туып үстек. Менә шуңа күрә шушы минем балачактан бирле инде шушы мәхәббәт, шушы җырга, моңга, музыкага мәхәббәтем шулай туган. Монсы аңлашыла, менә бу дәрәҗәләргә килгәндә, мин шундый исемнәр алырмын, менә шундый мәртәбәле конкурсларда катнашырмын. Ул максат идеме, әллә алар тормышның офыгында күренми идеме ул чорда? Әлбәттә, бу инде менә күп еллар буе үз өстеннән эшләп килеп, әле аның турында уйлаганы юк. Мин шуны хәтле шушы һөнәрне ярата идем. Аны уйламыйсың, кайдар җиңеп чыгасың, ниндер максат куясың, исемнәр аласың дип уйламыйсың бит инде. Аны эшлисең, эшләүнең аның дәрәҗәсе күтәрелә, аның әлбәттә алга таба инде шушы исемнәр дә биреләчәк. Шуңа күрә шул конкурсларга катнашып инде анда исемнәр дә аласың, лауреат исеме дә аласың, дипломат исеме дә аласың. Шуңа күрә шулай эшли, үз өстеннән эшли, менә шушы дәрәҗә күтәреләсең дип уйлыйм. Менә әйтәләр бит теге аппетит ашаганда килә дип. Менә беренче яулаган дип әйтик исемегезне хәтерлисезме? Нинди конкурста булды һәм ул сезгә нинди дә булса этәргеч бирдеме? Карале, менә мин бу дәрәҗәгә ирештем, менә мондай югарылыкка күтәрдем, тагын да миңа тырышырга кирәк дигән. Ул инде менә 90нчы елларны булды бугай. Анда инде менә элек бит инде ул Илһам Шакиров та, Габдулла Рәхимкулов, Альфия Залова әзиде җырчылар. Менә 90нчы елларны ул безнең булды бер Россия конкурс песня Татарстана дигән. Бу Россия масштабында үткәрелә. Юк, бу безнең республика буенча. Республика масштабында. Шунда менә искиткеч матур җырчылар җыелды. Анда әйтик, аннары танышып киттек. Зәйнәп Фәрхетдинова, Гөлдәния Хайруллина, Салават Хатетдинов. Менә Асал Валиев. Менә шундый, менә бүгенге көндә бик күтәреп килеп эшли, гөр килеп эшли торган җырчылар Хания Фәрхи. Менә шулар белән шушы конкурста без чыгыш ясадык. Мин анда дипломат булдым. Менә шулай дип мине телевидение карап инде күреп, ышатып, чакыра башладылар. Менә шулай шушы юлдан тормышыбыз минем шушы сәнгать юлына бастым мин. Менә сез әйтеп киттегез инде Кайбыш районы, Янсурина дип йөртәләр инде аны. Янсурина халык исеме. Халык Сыравул дип әйтәләр татарча. Укытучылар гаиләсендә төпчек бала, 6нчы бала. Гадәттә бит инде әле балачакта, мәсәлән, киләчәккә нинди дә булса һөнәр сайлаганда, ул бер көнне бер төрле, икенче көнне икенче төрле, менә шундый фикер була бит. Бүген аны укытучы буласы килә, иртәгә шофер буласы килә, аннан соң табиб булырга мөмкин, аннан соң космоска очасы килә башлый. Сезнең менә һөнәр сайлаганда дип әйтик инде, киләчәк һөнәрне билгеләгәндә менә шушындый икеләнүләр булдымы, юкмы?
Әллә инде сез менә береккән менә шушы мин җырчы булам, битте китте вәссәлам. Әлбәттә, икеләнүләр булды. Чөнки мин 6 класста булганда, авылда инде үстек. 6 класста булганда минем әти белән әни телевизор алдылар сатып. Анда кара ак цветной юк иде ул вакытта име. Шунда инде балетны күрсәтәләр иде. Ул балетны яраткан белсәгез. Мин инде безнең көзгә юк иде шифонер, менә шундай ялтыраклы шифонер бар бит. Шуның алдында киемнәр киеп, шушы балетларга шатып, карыйм да шул балетларны куя торган идем үзем. Бием инде шул шифонер алдында. Бием. Әле җыр турында уйлаган юк әле. Минем апаларым бик матур итеп җырлыйлар. Мен уйламыйм, минем андый матур тавышым булыр дип уйлаган да юк. Менә шулай итеп бигәч, әни әйтә кызым, көне буе мәктәптән кайтамда бием, кичкә кадәр 3-4 сәгать. Кызым инде бар инде тавыклар әҗим сип, идәннәрне җөп чыгы инде. Шулай иткәч кенә чөп итәм иде, әнигә булышам иде. Нары, әни, карале менә, син ашыймы? Биеп күрсәтим әле. Әйе, кызым ди, бик матур биесин. Анарысын инде менә шушы биюләрне мин мәктәпкә үзебез классташлар янында күрсәткән идем, аларга бик ошады. Лидия безгә дә куяле шушы, без дә синең белән күмәкләп биегәле диләр инде. Аларга да койдым бергә күмәкләп бии башладык. Анары безнең хуҗа безнең мәктәп директорларына да ошады. Алар инде без бөтен концертларга шушы биюләрне куя башладык инде. Ну, ошаган. Ягъни сезнең иҗатка юл бию аша башланды. Әйе. Анарысын менә бөтен конкурсларда, бөтен менә ул чакны безнең Апас районы иде. Апас районында инде без үткәрдек конкурс. Анда мәктәп балаларын шакырдылар. Мине шакырып алып, директор инде менә син безнең мәктәпне син җаклап чыгачаксың, сине җибәрәбез Апаска. Анда безнең иде пластинка бар иде, Сия Ташкент дигән үзбәк жару, но рус телендә. Сияй Ташкент, звезда Востока. Ишеткәнгез бардыр инде. Менә шуның Шәрык стилендәге Шәрык стиль. Мин аңгар үзем куйдым биюен, үзем шушы җырны җырлап, биеп, үзбәк киеме киеп, шунда чыгыш ясадым. Шунда безнең хуҗага, безнең җитәкчебезгә әйткән, менә бу кыз бик талантлы, ул культпросвет училищесына укып, Алабуга укырга керсен һәм кайтсын безгә эшкә дип алга дип әйткән. Шуннан сезне Алабугага озаттылар. Юк әле мин бит әле белмим, безнең җырга Кырыслыкны. Талантлы бар икән, талант бар микән, юк микәнен. Шуннан соң без инде 9 класска җиттек, 7-8 ничә еллар инде шунда бием, һаман бием, җырлаган юк, һаман бием. Хәзер 9 класска җиткәч, безнең класс җитәкчесе әйтә, ул немец теле укытучысы, әйдәгез ди, анкет языгыз, кем булырга тели, нинди профессияны сайлый. Мин яздым, музыка училищесына кереп, җырчы буласым килә дип. Менә шушы мин җырчы булу, минем һаман күңелемдә иде ул. Ул мине була чакырды да, Лидия, анда талант кирәк, син керә алмыйсың ди. Инде мин шуны курыктым, миндә талант юк бит. Ну, алар аерма әйтә алмый, чөнки ул үзе музыкант түгел, шуңа күрә ничә әйтә. Бәя бирә алмый. Шуңа күрә мин куркып инде, миңа апастан әйтте бит, җитәкче, культураның җитәкчесе әйткән, что мин культпростучийчә кереп. Әни әйтә, менә син әйтте, бәяләде, апастан бәяләделәр ди, бар инде укырга кереп культпростучийчесына дип. Ну, мине үземдә генә җибәрә курыкты, минем абыем кайтып килде ул вакытны армиядан. Менә ул бөтен минем абыйлар кебесе баянда уйныйлар үзләре. Аны да ул да керсен син белән, мине генә үзем генә курыкты, иптәш буларак курыкты, үзем генә җибәргә. Без инде икебез юл тоттык Алабугага. Шуны хәтле ерак. Әле Казанга киләсең. Башта Казанга килергә кирәк. Кайбаш районнан Казанга килергә. Казаннан тагын 8 сәгать метеор белән барырга. Бигрәк озак. Шулай итеп, менә укуларына башланды. Әле мин әле куркып, безнең направление алдым, безнең председательдән. Әйе. Ну, сыңыннан кайтырга эшләргә дип. Алда. Керә алмам дип, алай талант булмый дигәч, доктор шулай әйтте бит. Ну, барып килдек. Укый башладым. Анда инде шул ук вакытта бөтен менә нинди җитәкче бар, ансамбльне җитәкчеләр, бию җитәкчеләре, вокал җитәкчеләр, бөтен семейне алдылар үзләренә ансамбльгә. Анда кружоклар эшләп килә иде, культпростучийче. Анарысын инде менә, ну мин үземне инде алай талантлы дип сизмәдем. Ну, бөтен
кеше арасында Белгечләр бәяләде. алар арасында инде мин көчлерәк идем, менә без укырга кергәндә идем. Бөтен җирдә мине җырларга чакыралар. Хәзер шулай итеп, син ди менә ди хәзер ди яңа елга ди без концерт куябыз ди, син җырлаячаксың ди, безнең хоровое отделениегә кердем инде мин анда. Минем абыем инструментальный отделениегә керде. Шуннан соң инде мин чыктым, җырладым, аккышлар истем. Фасил Әхмәтовның аккышлар җырын. Китәсез дә мин аккышлар. Хәзер чыгып бастым, җырлыйм инде. Абыем карап тора икән, тамашачы залыннан. Аның укытучысы баян буенча инде. Менә синең бит сестраң шундый матур итеп җырлый. Ник училище кермисең ул ди? Музыка училищесы. Музыка училищесын. Менә мин бит музыка училищесын бетергән баян буенча. Бары сен ал да кит музыка училищесына керсен укысын ди. Шуннан соң мине җитәкләде, киттек менә шунда. Кыш көне барып килеп кердек музыка училищесына. Ягъни сезнең өчен бу алабыга бер күчеш чоры гына булды. Менә гадәттә шактый гына безнең эстрада җырчыларыбыз музыка училищесына кергәндә аларның хәтта нота грамоталары да булмаган. Без аларны беләбез инде. Алар дөресе шулай. Күбесе алар авыл җирлегеннән, гадәттә инде авыл җирлегендә профессионал музыка укытучылары юк. Нота грамотасын нәрсә икәнен дә белмиләр. Алар менә шулай кирип китәләр. Һәм инде тора бара менә шушы нота грамотасын уку дәвамында үзләштерәләр. Менә сезгә менә бу җитешсезлек дип әйтегез, нота грамотасының булмавы ни дәрәҗәдә училищеда кыенлык тудырды һәм сез аны ничек җиңә алдыгыз? Менә мин бит инде килеп җиттем. Ярты жыл алар укыган балалар бит инде. Анда зав кафедра Клавдия Захаровна Щербинина иде, ул бик көчле укытучы. Менә ди син ди ярты елда югалттың ди. Менә хәзер ди ярты елда укып карады, әгәр дә күп тотсаң да без сине икенче курска алабыз ди. Шундый шарт белән. Шундый шарт белән. Мин укый башладым. Мен су күп эчтем. Күп тотып узып киттем. Хәтта узып киттем. Аннары үзем аларга булыша башладым. Миңа җиңел бирелде. Ноталарны бик тиз өйрәндем. Бөтен яктан да яхшы укыдым мин. Бишлегә генә. И консерваториягә да миңа җиңел булды керүе. Леди ханым, әйтегез, менә сез җырчы өчен кирәкле булган барлык профессионал баскычларны узган кеше. Ягъни музыка училищесы, консерватория, аспирантура, Менә сезнең фикерегезчә, сәхнәгә менгән дип әйтик, сәхнәдә җырлаган җырчыларның барысы да менә мондый юлны узарга тиешләрме? Әлбәттә, әлбәттә. Чөнки ул бик мәгънә, ул бик кирәкле. Һәрбер җырчы сәхнәдә белемле булырга тиеш. Безне бит анда аңлаталар. Менә һәрбер әсәрнең анализ ясыйбыз. Ничек аны башкарырга? Аның нинди образ булырга тиеш? Ул ничектер мини-спектакль кебек. Аның менә сүзләрен аласың, сүзләреннән чыгып, менә шушы шушы әсәрне менә рәссам кебек аны халыкка җиткерергә төшереп, рисует диләр, төшереп үзенчә. Син как художник, как рәссам. Менә шушы әсәрне композитор һәм шагыйрь язган. Менә шушы шагыйрь белән язган композиторның әсәрен син инде тамашачыга рисуешь, җиткерәсең. Аны рәсем төшереп, үзенчә образны тудырып, шушы әсәрне инде халыкка тапшырасың. Чөнки ул һәрбер әйтик солист, һәрбер җырчы аның үзенең күренеш. Алда менә ул ничек образны менә шушылай күрә. Икенче җырчы икенчеләп күрә. Менә бүген көндә инде әйтик Филюс Кагировның башкарулары миңа бик ошый инде. Менә әйтик Зилия Даяновна Сунгатуля, ул башкара җырлары иде. Һәрбер үзенчә аны халыкка тапшыра, җиткерә. Менә сез бүген эстрада концертларына еш йөрисезме һәм менә сез әйткән менә бу таләпләр дип әйтик инде, әйме? Алар ни дәрәҗәдә сәхнәдә чагылыш таба? Бүген ничек дип әйтәсе килә, бигрәк күп шоу бизнеска безнең җырчылар омтыла. Ул ничектер шушы һәрбер кешенең чыгасы килә матур итеп бизәнеп, матур итеп күренеп, менә мине карагыз телевизордан, менә мин чыгыш ясыйм. Шулайрак монда сәнгатькә хезмәт итү юк.
Ягъни беренче урында тышкы кыяфәт, оннан соң гына җыр. Монда бит менә кеше гади генә мотор гына киенеп чыкса да, например. Мотор тишенеп, булай күлмәкләр булай түгел. Булай менә чыгып гади генә күлмәк белән чыкты. Аның искиткеч югары дәрәҗәдә чыгыш ясап, менә шушы әсәрне мини спектакль итеп, образын тудырып, мотор итеп җырласа, кеше гүр килеп кул чабачак. Чөнки аның беркемгә дә кирәк, аның эшкә ягы кирәк. Җырчының Эштәлеге кирәк. Эштәлеге кирәк. Аның ничек тапшыру менә шушы әсәрне. Ул син ничек мотор киендек карамый, ул ничек син шушы әсәрне халыкка җиткерәсең. Шул кирәк. Менә сез бит тормыш дәвамында бер үк вакытта сәхнәдә дә эшчәнлек алып барасыз. Параллель рәвештә сез укытучы да, фәнни эш белән дә шөгыльләнәсез. Менә бу өч юнәлеш, өчесе дә алар арытмыймы сезне? Бер генә юнәлешкә тукталырга микән әллә дигән уйларыгыз тумадымы башта? Дөресен әйткәндә, алар бер-бер артлы баралар. Менә шушы, менә иҗат, менә бу эшсез бармый. Алар бөтенесе параллель дәрәҗәдә. Менә син укытасың икән, әлбәттә син методика публикациялар чыгара тиешсең. Язарга тиешсең, үзеңнең фикерләреңне җиткерә тиешсең. Һәрбер укытучы ул фәнни эш белән шөгыльләнергә тиеш. Ул бит, ничек дип әйтәм, менә дөньяда һәрбер эш менә бер-берсенә ялганып бара ул. Бер-берсен тулыландыра кешейтә. Тулыландыра, тәҗрибә җыя. Әмма ләкин теге бөтен җырчылар да, мәсәлән, мондай өч юнәлешне алып бара алмый, ансы да танырга кирәк. Чөнки аның өчен бит әле теләк, сәләт һәм хезмәт сөючәнлек тә кирәктер. Фәнни эшчәнлек ул бит барбер икенче төрле юнәлеш. Шулай бит. Хезмәт сөючәнлек кирәк. Укытучылык һөнәре ул бит әле ул без әйтәбез, ул табигатьтән нәрсәдер бирелергә тиеш. Син кемнедер укытыр өчен синең сәләтең дә булырга тиештер. Менә укытырга сәләт булырга дигәннән, сез бит консерваторияны төгәлләгәннән соң ул вакытта Казан дәүләт педагогика университетының музыка факультетында студентларга белем бирә башлыйсыз. Бүгенге көндә инде бу институт, университет безнең федераль университет составында институт буларак филология һәм мәдәният ара багланышлар институты. Бүгенге көндә дә сез анда белем бирүне дәвам итәсез. Әмма ләкин инде ул вакытта факультет, бүгенге көндә нинди бүлек кенә ялышмасам, кафедра әйе. Әле 500 кеше эшләйде бездә музыкаль факультетта. Музыкаль факультетта. Бүген 5 кеше. Менә кадрлар мәсьәләсе без инде әйттек, менә авыл, бигрәк тә авыл район җилекләрендә мәктәпләрне югары белемле музыка белгечләре белән тәэмин итү. Бу проблема бүген дә кискен булып каламы сезнең күз алыгызча? Әлбәттә, менә безгә бик күп җирләрдә туры килә булырга, чөнки безнең республика буенча мин жюри әгъзасы. Һәрбер районда, һәрбер шәһәрдә алар белән без сөйләшәбез. Проблемалар бик күп. Җитешми бездә профессионал укытучылар. Юл мәктәпләрдә. Бик аз. Аз булса да, менә теләүчеләр, менә вокал дәресләре, ансамбльләр алып баручы теләүчеләр бик күп. Без укырбыз иде. Без шушы профессияны алып барырбыз иде. Шушын белән шөгыльләнербез иде. Булыша әле безгә диләр. Без әлбәттә ике куллап булышырга әзер һәр вакытта. Игътибар белән без аларны тыңлыйбыз. Әлбәттә, инде алар чакырганда мастер-класслар бар, мастер-класслар бирәбез, шөгыльләнәбез балалар белән, аңлатабыз, методиканы аңлатабыз, ничек эшләргә, ничек менә шушы проблемаларны чишәргә. Алар кайтамы соң авыл район җилекләренә музыка укытырга, җыр укытырга? Бүгенге көндә менә ачылды. Әле 1-2 ел гына, по-моему, менә быел тагын алдылар музыка буенча укытучылар белем алалар. Менә хәзер 5 ел укып чыгалар инде алар. Но мәдәләкин анда вокал дәресләре юк диярлек, чөнки алга кайтсалар да аларга кирәк, чөнки алар балалар белән эшләячәкләр. Вокал дәресләрен алыр төбеннән белергә тиеш. Менә чөнки алар төбеннән белми, бүгенге көндә аларның
ничек укытучыларның сәгатьләре юк. Анда алар Индивидуаль шөгыльләнергә вакыт юк. Индивидуаль шөгыльләнергә вакытлары юк. Һәрбер укучы белән, студент белән 1:45 минут шөгыльләнергә кирәк, аңлатырга кирәк. Аның эчтәлекләрен. Менә ул вокал дәресендә иң аның проблемасы сулыш, дөрес сулыш алу. Әгәр шушы дөрес сулыш алырга өйрәтмәсәк, ул җырчыларда гына түгел, укытучыларда гына түгел, ул алып баручыларда бөтен комплекция укый, аларда дөрес итеп сулыш куелырга тиеш. Но аның белән шөгыльләнергә озак еллар кирәк. Шуның өчен вакыт кирәк дип әйтәсе килә. Без инде берникадәр сезнең эстрадага килгән вакытларны искә алдык, әйтәгез әле. Ялгышмасам, сез инде консерваториядә укыган чорыгызда менә шушы эстрадага, зур сәнгатькә, зур сәхнәгә килгән җырчыларыбызның берсе. Сезнең чорда дип әйтик, ни дәрәҗәдә кыен иде сәхнәгә чыгу? Радиода звукозапись бар иде. Мөнира Хәбибуллина ул һаманда бөтен зур композиторларның әсәрләрен безнең белән җырлата иде безгә, безнең белән шөгыльләнә иде. Һәм әлбәттә шушы җырларны, классик әсәрләрне ул әйтик Музафаров, Рөстәм Яхин, Жиганов, Ключуров, Җирфәзи, менә шуларның әсәрләрен яздырып халыкка тарата иде. Хәзер ул да бетте. Ул вакытны библиотека бар радио каршында. Шун хәле күп яңа әсәрләр әле бер тапкыр да алар яңгырамаган. Менә шуның өстеннән эшлибез иде. Мин Рөстәм Яхинның яңа әсәрләре яңгыраттым, җырладым. Чөнки ул әсәрләр бер дә яталар библиотекада, әле бер кем дә җырланмаган. Менә шушы дәрәҗәдә без эшләдек. Менә хәзер ул аяныч, алар юк инде хәзер. Кызганыч. Сезнең иҗатның аерылгысыз бер өлеше ул джаз. Бу инде музыка юнәлеше шундый үзенчәлекле, ялгышмасам, узган гасыр башында Америка Кушма Штатларында барлыкка килгән. Менә шәхсән сезнең бу музыкаль юнәлешкә кирип китү тарихы кыскача гына. 90-нчы елны мин инде ул шактый консерваториядә укыйм иде. Минем тормыш иптәшем Рөстәм Әхмәтов. Ул шулай музыкант, без аның белән музыка училищесында укыдык. Ул инде тромбонист. Ул инде укыды Виктор Деринг. Безнең бит инде тарих шундый. Олег Лунстром 1947 елны Шанхай шәһәренә Китайга үзенең оркестр белән Казанга кайта. Менә һәм 10 еллар буе монда эшли, иҗат итә. Һәм әлбәттә инде яхшы кешеләрне хамы безнең Мәскәүгә. Яхшы кешеләр. Мәскәүгә шундый талантлы кешеләрне Мәскәүгә алды. Менә шуңа күрә ул 10 елдан соң монда бик зур эз калдыра. Һәм аның жарты музыкантлары монда кала. Аларның арасында Виктор Деринг. Менә ул Виктор Деринг аннан соң ул инде Мәскәүгә китеп анда иҗат итә, анда оештыра. Виктор Деринг аның музыканты монда 50 елдан артык джаз оркестрын тота. Менә җитәкли. Шунда мин инде ул вакытны инде әйтеп үттем, конкурсларда чыгыш ясап, телевидениедә чыга башлаган идем. Ул минем тормыш иптәшем Рөстәм, ул джазовый тромбонист. Ул аның укучысы, ул шул оркестрда эшли иде. Аннары соң ул мине күреп алды да, менә бу синең хатының Лидия Әхмәтова. Минем хатыным бик матур җырлый. Безнең солистка, татар солисткасы итеп алабыз дип. Инде мин шуннан бирле эшли башладым. Бүгенгә кадәр 30 ел инде иҗатыма. Менә эшлибез. Джазда иң авыры ритмны саклау диләр. Гәрчә бит инде артист кеше, җырчы кеше өчен ритм ул гадәти әйбер булырга тиеш. Әмма ләкин ялгышмасам, бөтен җырчылар да аны сиземләп бетерми. Сәбәп нәрсәдә? Ул беләсезме? Ул джаз җырлау, ул эксклюзив дип әйтим. Ул үзенчәлекле. Аны бөтен җырчы да җырлый алмый, чөнки ул ана сөте белән бәләкәй чактан керергә тиеш. Беләсезме? Тәрбия белән. Тәрбия белән. Шуңа күрә бүгенге көндә музыка мәктәпләре оештырылырга тиеш, шушы джаз буенча. Музыка училищеда бүлек булырга тиеш, консерваториядә бүлек булырга тиеш. Менә шулай алып эшләгәч кенә ул бүгенге көндә джаз булачак. Менә мәктәптән башлап. Мәктәптән башлап. Менә мин сез җитәкләгән джаз оркестрга кушылып җырлаган җырчыларыбызның
концертын тамаша кылырга туры килде. Дөресрәге, безнең телевидение фондыннан алып мин аларны карадым. Әле бу соңгы елларда төшерелгән кадрлар, анда менә бүгенге көндә эстрадада, татар эстрадасында сәхнә тоткан безнең җырчыларыбыз шактый. Һәм менә гафу итегез, бәлки кисәгрәк әйтермен. Әмма барысы да теге джазны тарта ала дип әйтеп булмый. Чын мәгънәсендә. Ничектер менә примитиврак, авылчарак дип менә шулайрак чыга. Нәрсәдән? Менә сез әйткән аңлашылды, тәрбия ансы да бар. Бу җырчыларны инде тәрбияләп буламы, юкмы? Тәрбияләп була студентларны, укучыларны, әгәр алар күбрәк шөгыльләнсәләр, эшләсәләр үз өстләреннән. Монда күп тыңларга кирәк. Джаз артистларын, джаз вокалистларын күп тыңларга кирәк. Музыка әсәрләрен бик күп тыңларга кирәк. Үз өстеннән бик күп эшләргә кирәк, шөгыльләнергә кирәк. Джаз җырлау бөтен кешегә дә бирелми. Ул бик нык, бик катлаулы. Менә бит инде джаз ул нигездә импровизациягә корылган. Күп очракта импровизация, ягъни музыкант һәм җырчы көйне башкарган вакытта ничектер менә ноталар белән мөмкин кадәр булган шаяру ноталар белән. Шулай, әгәр дә шулай дип әйтергә яраса. Импровизация, үзенчәлекле, ягъни монда матурлык, мизгелләр, шундый орнаментлар белән кора. Ягъни монда җырчыдан ниндидер кыюлык та таләп ителә торгандыр. Менә ул димәк, ул аның характерында да булырга тиештер. Ул характер, ул артистизм, ул образ тудыру. Ул менә үз күңелендә ничек тоя, ул иреклек монда. Менә музыка бара, әйтик, татар халык җыры, этно-джаз дип әйтик, әйме? Менә ул татар халык җырын матур итеп мелизма, импровизация ясый, һәм әлбәттә тагын шушы матур көйне сузып китә. Ул бөтен кешегә бирелми, аны әйтик, табигатьтән бирелә, таланттан бирелә. Аның өстендә бик күп эшләргә кирәк, тыңларга кирәк, тагын бер тапкыр әйтәсем килә. Аның өчен әлбәттә кичкенәдән үк тыңлап үсәргә кирәк, тәрбияләнергә кирәк. Шулай да, Лидия ханым, менә безнең татар милләте өчен ул бит инде теге читтән килгән барбер теге культура дип әйтик, юнәлешме. Безнең тамашачы аны бүгенге көндә әле аңлап та, кабул итеп тә бетерә алмый. Шулай да менә бу джаз юнәлеше ул масса күләм була алмый торгандыр, барбер безнең милләт өчен менә караганда. Әллә булырга мөмкинме ул масса күләм? Минемчә булырга мөмкин, чөнки шушы юнәлештә күбрәк эшләргә кирәк безгә. Үзебезнең татар джазын булдырга кирәк, үстергә кирәк, шушы юнәлештән күбрәк эшләргә кирәк. Ул бар. Бүгенге көндә безнең урысларда да бар, Армениядә бар, Азербайҗанда бар. Ул әлбәттә Америкадан килгән. Америкадан дип әйтәсем килми, Африкадан килгән. Африкада ул халык көе. Менә Африкада элек җырлаганнар джаз. Алар бит кыз булып килгәннәр Америкага. Алар инде шушы авыр тормыштан шушы әсәрләрне җырлый башлаганнар. Блюз, приучуэльс. Менә шуңа күрә шушы әсәрләрне авыр чакта менә әкренләп, шул кайгырып җырлый башлаган, менә шуннан джаз чыккан ул. Кыллыктан. Аларның ул кануннарында. Менә сез әйтеп киттегез, Казан джаз мәктәбенә нигез салучылар ул теге Олег Лунстром, Виктор Деринг. Әйттегез, менә үзебезнең музыкантлар, дирижерлар кирәк, татар дирижерлары. Алар булырмы бездә килешектә? Бармы алар? Шушы проект өстенә эшләсәк, әлбәттә булачак. Чөнки менә бүгенге көндә бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең президентыбызга. Ул бөтен яктан да безгә булыша. Филармония җитәкчесенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә без шушы филармония каршында эшләп киләбез. Бүгенге көндә бөтен яктан да булышлык бар. Һәм бүгенге көндә результатларыбыз да бик зур. Без инде эшлибез зур артистлар белән, бөтен дөнья масштабында, дөнья күләмендә эшлибез. Менә былтыр Лариса Долина, Игорь Бутман булды, Крамер, Элин Кринг, быел да Сюткин килә, һәм Америка, латиноафриканский җырчыларыбыз килеп тора, Америкадан бик күп җырчылар килә. Менә гөр килеп, бөтен дөнья күләмендә эшлибез. Үзебезнең татар башкаручылары арасында менә бүген
күрсәтергә уялмый торган, тыңларга уялмый торган инде джаз юнәлешендә кемнәрне атарга бармы безнең җырчыларыбыз? Әйтеп үтәсем килә, Вилданова Зарина, Илгиз Шайхразиев, Маликә, Алина Шарифҗанова, Айдар Сулейманов. Айдар Сулейманов. Ну, аларны булай әйтеп бик каты әйбәт җырлар дип. Ну, джазны әле аны әйтәсем килә, әле башланды гына. Башлангыч, яралгыда әле. Яралды гына. Ну, алар бик молодцы. Бик әйбәт. Алай булгач инде әйбәт инде. Башлангычы бар. Башлангычы бар дип әйтәсем килә. Ну, булар Алла бирсә. Гата бәкренләп әйтәм биш ул бриллиант бит беренче санаулыгына. Шуңа күрә әкренләп эшләп алга таба барыр Алла бирсен. Бирсен Ходай. Менә сезнең гаиләне чын мәгънәсендә инде музыкаль иҗади гаилә дип атарга була. Үзегез җырчы, музыкант, ирегез Рөстәм Әхмәтов шулай ук музыкант. Балаларыгыз, алар сезнең сукмактан атлыйлармы, әллә башка юнәлешне сайладылармы? Алар икесе дә инде музыка мәктәбендә укып, музыка белемнәре бар. Шулай ике белем. Минем кызым инглиз телен тәрҗемәче булып бетерде. Малай юрист булып, ике юнәлештә укыдылар. Әмма дә ләкин минем улым Илдар Ахметов ул инде бүгенге көндә компьютер белән шөгыльләнә. Шулай клиплар да төшерә. Сезнең аларга нидер менә нәрсә дип әйтим инде, акыл өйрәтү дәресләре булдымы? Балалар ул артист тормышы, иҗат тормышы бик катлаулы, мөмкин булса сез башка һөнәрне сайлагыз дигән, әллә сез аларны үз иреклекләренә куйдыгызмы? Менә һөнәр сайлауда. Мин бер кашанда каршы килмәдем. Менә үзләре ничек телиләр, ничек юлларны үзләре сайлыйлар, менә шулай итеп бардылар. Минем кызым ике бәби тапты, минем оныкларым бар, кыз белән малай, Аллаһка шөкер, субханалла, матур гына яшәп киләләр, әле ул балалар тәрбияли. Леди ханым, менә кеше бит ул яши үзенең яшы барган саен дип әйтик инде, үткәне белән кызыксына башлый, үзенең килеп чыгышын, үзенең бабаларын, үзенең шәҗәрәсен искә төшерә, шулай бит, каян мин, кем мин, нинди нәселдән мин, табигый әйбер. Менә без бит татарлар шул кадәр күп төрле этник төркемнәр. Безнең Әстерхан татарлары да бар, безнең Төмән татарлары да бар, Себер татарлары дип әйтәбез инде, Кырым татарлары бар, Мишәрләребез бар, Керәшен татарларыбыз бар. Менә сез үзегезнең этник чыгышыгызга дип әйтик. Кайчан игътибар итә башладыгыз? Шулай да менә бер интервьюгыздан сезнең бер цитата, аның кайсы елны әйткәнсездер, мин төгәл генә әйтә алмыйм. Безнең гаиләдә бер кайчанда Керәшен татар темасы күтәрелмәде. Шулай да менә сез үзегезнең үткәнегезне ничек кызыксынасызмы аның белән? Ул гомумән Кайбиш районында андый нәрсә булмады ул. Без Керәшен дип менә булай күкрәк киреп, без аны 90-нчы елда гына менә шушы турнирны күтәреп чыккач кына теманы, шунда гына. Без менә мин консерваторга килгәч, һәм без татарча сөйләшәбез, әле мин әйтәләр, ник син ди каны кат әйтәсең, мишәр дип. Менә шуңа күрә аннары булай әйтә күрсәт бармак белән син Керәшен дип әйтә башлагачлар гына. Мин инде Керәшен кайсы бер ышанмый иде, мин Керәшен булганга күрә аныларда булды. Гаиләдә проблемалар проблема юк, бер кайчанда. Минем тормыш иптәшем кешелекле, бик мудрый, бик талантлы. Ул бер кайчанда ул мине кузгатмады. Әйтик ки, без бик дус яшибез. Мин бик яратам йолаларны, Корбан бәйрәмнәрендә үткәрәбез. Һаманда бәлешләр пешерәм, пешерәм, чәкчәкләр пешерәм. Ул яктан ул бик... Ягъни сез гаиләдә ике дин йолаларында тотып яшисез. Тотып яшибез. Шуңа күрә бер кайчанда бер-беребезне андый сүзләрне әйткән юк, авыр сүзләрне әйтмәйбез, бер кайчанда бик тату яшибез, Аллаһка шөкер. Тагын тарихка бераз кайтсак, 2004 елда микән, 2006 елда ялгышмасам, менә бу Казан дәүләт педагогика университеты базасындагы
музыка факультеты нигезендә сез Сәләм Сәләм исемле фольклор ансамбль төзегән булгансыз. Бүгенге көндә инде бу ансамбль эшлидерме, юктырмы әйтә алмыйм. Әмма ләкин күп кенә сезгә экспедицияләргә чыгарга туры килә. Фольклор булгачына әлбәттә инде халык аваз иҗаты, борынгы җырлар булгандыр. Менә киң массага әле билгеле булмаган мирас дип әйтик. Сез туплаган мирас. Алар күпме, әллә сездә әле сакланып ятамы, әллә алар инде тамашачыларга тәкъдим ителдеме? Менә 2 елда гына безнең менә укучылар студентлар алынмады. Шуңа күрә менә хәзерге бүгенге көндә студентлар алынмаганга күрә бюджетныйга заочниклар гына хәзер килеп. Бу экспедициялар тукталды. Тукталды, 10 елдан артык без экспедицияларга җөреп, өр-яңа җырлар туплап, аны халыкка тапшырдык. Безнеке бар 3 кенә фильм-концерт телевидениедә, ТНВда. Менә без аны авылларга кайтып, шушы йолаларны күрсәтеп, бик зурлап, матур итеп күрсәттек, халыкка ошады. Анда инде без спектакль кебегрәк шундый, минем тормыш иптәшем анда ул шундый бизәкләр эшләде, бизәнү әйберләр эшләде. Ягъни театральләштерелгән сезнең. Күлмәкләр, тек күлмәкләр ясадык. Менә безнең яктан да тырышып эшләдек. Ул ничек тә булса үз булып калды инде ул. Тарих өчен. Тарих өчен. Ну бүгенге көндә бәлки алга таба тагын да тупланыр. Казан федераль университеты каршында әлбәттә шушы экспедицияларны, шушы җырларны тагын да җыю күтәрелер. Ну бүгенге көндә без Элемтәдә торабыз. Алар укып чыктылар инде. Ул Сәләм ансамбле бүген дә бар. Ну вакыт булганда әле менә вакыт булганда без күрешәбез. Әмма дә ләкин бүген минем үземнең яраткан оркестрым бар. Шуңа күрә бөтен дәрәҗәне көчне шуңа бирәм. Менә әле халыкта бар дип уйлыйсызмы? Менә бу безнең мирасыбыз, фольклор мирасыбыз әле бармы? Бик күп. Әгәр аларны эзли башласак, менә мин үзем әйтәм бит. Бик күп җирләрдә булганым бар. Менә жюри әгъзасы буларак, менә һәр елны җырыйм мин. Мәгариф министрлыгы каршында без бергә дигән конкурс үткәрелә һәр елны. Мин анда председатель жюри. Менә һәр бер төбәктә без тыңладык быел 88 мең баланы, мәктәп балалары. Анда укытучылар белән сөйләштек. Аларның проблемаларын, нинди проблемалар бар. Менә ул безнең фольклор буенча. Анда без инде йолалар турында да сүз булды. Анда экспедициялар турында да сөйләштек. Мин әйттем укытучыларга, мәйтәм һәрбер укучы үз төбәгендәге җырларны җырлара тиеш. Үз төбәгендәге музыкаларны, үзләренең киемнәрен, йолаларын өйрәнергә тиешләр. Шул күбәләктә шул Ал Зәйнәб дигән җырлар түгел, менә һаман. Үз төбәгендә бар. Бармы андый җырлар? Бар. Алар киләләр, җырлыйлар, искиткеч матур җырлар. Бүгенге көндә ачылмаган җырлар. Ал менә хәзер без аларны шул бриллиант бөртекләп җыябыз без аларны. Хәзер бүгенге көндә алар шуның хәтле күп, аларга ихтирам гына юк. Ихтирам һәм игътибар. Игътибар юк, ихтирам юк. Хәзер шуңа күрә безнең дә бетеп бара. Музыка инструментларыбыз, халык иҗаты бетеп бара. Шуңа күрә шушы якка бераз гына игътибар булсын иде. Талантлы кеше ул һәр яктан талантлы була дип әйтәләр. Сезнең иҗат юлыгызда бар бит әле сез иҗат иткән 30-дан артык ялгышмасам, 30-дан артык җыр. Сез консерватория бетергән кеше, аспирантура бетергән кеше. Сез үзегезне профессиональ композитор дип атай аласызмы? Юк, әлбәттә. Юк. Ни өчен? Юк. Ну, беләсезме, кайчакта күңел туланып китә дә. Менә хәзер бүгенге көндә әнием дә, әтием дә юк. Шундый вакытларда менә шушы җырлар туа. Казан шәһәрен бик яратам. Шуңа күрә Казан турында җырлар туа. Әниемне бик яратам. Әнием турында, әтием турында, тормыш турында, яраткан тормыш иптәшем, балаларым турында. Менә шулай. Ягъни күңел нинди халәттә була, шуннан моң җыр туа. Әйтмим, авыз тутырып мин. Юк, мин
ул яктан. Яланбай әйтергә дә. Гадәттә бит үзе җырлар язган җырчы кешеләр, алар үз әсәрләрен үзләре үк башкаралар. Бу мәсьәләдә сез ничек? Сез үзегез язган җырларны менә юк, бу минеке, мин генә җырлыйм дигән принципме? Әле җырлагыз, рәхим итегез, халыкка таралсын дигән шундый фикердәме? Мин рәхәтләнеп бирәм бөтен әйбәт тәҗрибәле җырчыларга. Айдар Сөлейманов минем җырны җырлап үтте. Иркә, аннары соң Айдар Алина Шарифҗанова, Зарин Фархетдинова, Маликә. Ягъни сез аларны үзегездә саклап утырмыйсыз? Юк. Берсенә кирәк булса бөтенсенә бирәм. Менә сезнең иҗатка килгәндә, сез бер тигез дәрәҗәдә менә эстрада җырларында, халык җырларында, оперетталарында, аннан соң романсларында менә шулай профессиональ югарылыкта башкарасыз. Әйтегез әле, бу сезнең тавыш диапазонына бәйлеме? Чөнки алар бит төрле жанрда. Халык җыры бер төрле, эстрада икенче төрле, оперетта, романслар. Аның өчен нәрсә ул менә шундый табигатьтән бирелгән сәләтме ул? Әлбәттә, менә музыка училищесында укый башлагач, без инде бер качанда операларны җырлаган, бөтен арияларны җырлаган юк. Безгә менә шушы мәхәббәтне, җырга мәхәббәтне арияларга, операларга шунда уяттылар. Аларны нечтәлекләрен эченә кереп карасаң, искиткеч гүзәллек, искиткеч матурлык. Менә арияларны җырлау ул ничектер ләззәт дип атыйм. Ул синең зәвыгыңны күтәрә. Ул синең тормышка карашыңны күтәрә. Эш ягыңны. Менә кешене тәрбияли. Ариялар җырлаган, классик әсәрләр җырлаган кеше бер качанда хыянат итми. Ул ничектер менә югары сәнгать дип әйтәбез. Табиб. Кешене ул давалый. Ишке яктан. Классик әсәрләрне күбрәк җырларга кирәк. Шуңа күрә әйтәм, бүген көндә һәрбер эстрада җырчысы классик әсәрләрне яңгырата белергә тиеш. Аларның нечтәлекләрен белергә тиеш. Аларның менә аның ничек итеп башкаруларын, менә шуларның серләрен белергә тиеш. Шунда гына кеше зәвыклы була. Менә һәрбер җырчыга аны күренеп тора, нинди икәнен. Менә ул күренә. Зәвыклымы, юкмы? Нәрсә бар эчендә? Шулда күренә бит, сәхнәдә ул ачык, сәхнә бөтен нәрсә күрсәтә. Нинди кеше, нәрсә? Рентген кебек. Рентген кебек. Чего он состоится, из чего состоится? Моңарчы яздырган әңгәмәгездән тагын бер цитата. Үзгәреш җиле проекты минем күңелемә бәлзәм булып ятты. Булай дип әйтүегезнең сәбәбен аңлар өчен теге әллә ни бош ватасы юк, әлбәттә. Сез джаз җанатары, джаз юнәлешендә иҗат иткән кеше. Бит бу фестиваль проектны җыр бәйрәмен дип әйтик, тәнкыйтьләүчеләр дә шактый булды. Менә тәнкыйтьләүчеләр алар кайсы яктан хаклы һәм кайсы яктан хаксыз сезнеңчә? Менә шушы үзгәреш җиле алдыннан без зур концерт дигән концерт куйган идек, зур концерт дип аталады. Джаз эшкәртүендә җырлар. Татар композиторларның җырлары. Һәм шул ук вакытта үзгәреш җиле. Джазовый обработка, джаз эшкәртүендә, джаз эшкәртүендә. Әмма ләкин мин тәнкыйтьләүләрне аңлыйм, чөнки менә монда аранжировкаларга мин мөһим бирер идем. Менә аларны бераз гына беләсезме, нинди кеше эшләргә тиеш. Моңны аңлый торган. Шушы безнең Татарстанда үсеп, безнең йолаларны белеп, безнең моңнарны белеп, сиңгән аранжировщик эшләргә тиеш аны. Андыйлар бардыр бит бездә. Һәм әлбәттә бүген бар, һәм әлбәттә безнең оркестр уйнарга тиеш. Ничек сезгә мөрәҗәгать итмәделәр? Сезнең күңелдә менә шундый сорау тумадымы? Менә була торып, Россия масштабында даны таралган джаз оркестрыбыз була торып, ничек әле безгә мөрәҗәгать итмәделәр дигән зур сорау. Югары дәрәҗәдә, профессиональ дәрәҗәдә искиткеч бөек безнең Лунстром һәм Деринг юлларын алып бара торган, хәзер дәвам итә торган оркестр бүген Бутман әле Игорь Михайлович май айында булды. Ул шундый зур итеп бәяләде безне, бик зур рәхмәт әйтте безнең дирижерыбызга Сергей Васильев.
ул искиткеч матур иттереп яңгырада бөтен һәр качественно итеп югары дәрәҗәдә, профессиональ дәрәҗәдә безнең оркестр. Ул бит менә әйтик, үзгәре җилендә анда ничә кеше? 10 кеше. Ә бездә бит 20 кеше. Еще мощнырак, еще яхшырак яңгырайша ул. Менә үзгәреш җиле проекты башланган чорда, аны оештыручылар, фестивальне оештыручылар, сәнгать әһелләре, без татарның халык җырларына, татар җырларына заманча яңгыраш бирәбез дигән фикер чыгындырдылар. Бит инде без әйтеп киттек, менә шул джаз стиле ул бит инде узган гасыр башында 100 ел элек барлыкка килгән. Моны заманча яңгыраш дип әйтеп буламы? Юк. Бу нәрсә бу? Бу бер нигәме аклану гынамы? Бу джаз эшкәртүендәге әсәрләр монда. Әлбәттә, анда үзенчәлекле күрә һәрбер аранжировщик ул инде рәссам кебек, үзенең образын тудыра. Әмма дә ләкин ул образ үзенчә ничек күрә, ул кайда үскән? Нинди мөхиттә тәрбияләнгән үзенең шушы фантазиясын ул күрсәтә. Бу аранжировщик безнең якта, безнең төбәктән булырга кирәк. Ул безнең җырларыбызны, безнең моңнарыбызны сүндереп, шушы әсәрләрне халыкка тапшырырга тиеш. Үз чорында сез эстрадада бик менә шулай ялкынланып иҗат иткән чорда сезнең алтын балык җырыгыз тамашачыларда арасында бик популяр булды. Минем соравым җырның эчтәлегенә, җырга бәйле түгел, алтын балык белән бәйле. Әгәр дә сезгә менә сәнән алтын балыкка мөрәҗәгать итеп, 3 теләгегезне тормышка ашыру мөмкинлеген бирсәләр, сез нинди 3 теләк әйтер идегез балыкка? Менә без инде әйтәм бит 30 ел инде мен эшлим джаз оркестр каршында. Менә шушы безнең менә шушы 30 ел эчендә нинди алар менә тормышта нәрсә күрде бу оркестр? Менә иң мөһиме деринг чагында искиткеч джаз әсәрләре яңгыраттык. Менә бүгенге көндә филармония ул элек кинематография каршында иде. Хәзер инде филармония каршында. Филармония каршында тагында үсеп, тагында киңәеп, шундый матур профессиональ дәрәҗәдә эшли башладык. Менә шушы филармония каршында без филармонияны югалтмыйча гына мәңге эшләрик, менә шул. Бер теләк, тагын икенчесе. Әлбәттә, гаилә инде. Гаилә. Барлык минем тормыш иптәшем, барлык минем туганнарым, балаларым, оныкларым барсы да исән булсыннар. Аларга исәнлек, иминлек, уңышлар. Тагын бер теләк бар әле, Лидия ханым. Өченчесе. Безнең республикабыз шулай һаман да үсеп торсын. Менә кая гына нинди төбәккә, нинди областка кая гына бармыйбыз, бөтен якта Казан дисәң, о, диләр бөтенесе, шундый матур, шундый искиткеч безнең Казаныбыз, Татарстаныбыз, һәм әлбәттә барлык җитәкчеләребезгә рәхмәт әйтәсем килә. Шулай матур итеп яшәп, үсеп торсын безнең республикабыз. Менә шул теләкләрем бар. Тормыш мәгънәсе сезнең өчен, менә яшәүнең мәгънәсе нәрсә ул? Менә уйланасызмы сез, менә ничектер үзегез ялгыз калгандамы, нәрсә өчен яшибез без, кем өчен яшибез, ничек яшибез? Менә шундый ниндер уйлар киләме башыгызга? Беләсезме, мин генә түгел, безнең гаилә баш белән бөтен әйтик җан белән без инде шундык менә шушы Татарстан Республикасы филармония джаз оркестрына. Ул минем инде өем дә әйтеп әйтик. Ул минем инде яшәү мәгънәсе. Яшәү мәгънәсе. Менә безнең шушы оркестр югалмасын иде. Шушы безнең Лунстром һәм Деринг биргән безгә шушы юнәлешне югалтмас иде. Безнең бердән-бер республикабызда джаз оркестр бар. Шушы юнәлешне безгә күтәрергә кирәк. Аны профессиональ дәрәҗәдә тагын да күбрәк бөтен күләмдә, бөтен дөнья күләмендә тагын да яңартып, аны инде популярлаштырырга кирәк шул. Әлбәттә, татар джазы белән
татар джазын күтәрергә кирәк. Рәхмәт шикерсез теләкләрегез өчен. Әлбәттә, инде иң беренче чиратта үзегез теләгәнчә иҗади уңышлар һәм иҗади уңышларны озак еллар нәтиҗәле итеп алып барырга нык сәламәтлек сезгә. Насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.